Ульяновск өлкәсенең төньяк-көнбатышында Татарстанның Буа һәм Чүпрәле районнары белән чиктәш Чынлы районында ике зур татар авылы бар. Шуларның берсе Яңа Тимерчән. Тимерчән дигән сүз чыккан дик. Ничә версия бар ул цыкканга ул сүзгә. Шуның берсе ул елга исеме буенча, икенчесе бу елгада бит торалар татарларга тигел, чуашлар да тора. Тимер дигән сүз, тимер, железо, ул чуашса да, татарса да бер төрле тимер. Аннан да чыгарга может. Тирәк күршедә чуаш авыллары булган Яңа Тимерчәндә 19 гасырда 4 мәчет һәм 4 мәдрәсә булуы ук авылның нинди зур һәм күп халык яшәгәнлеген хакында сөйли. Күчерәләр монда берничә гаилә Буинский уездан. Монда күчеп киләләр нигә? Алар киләләр служилый татарлар, мөселманнар. И основное занятие нинди буладыр ул заготовка корабельного леса. Шулай итеп служилый татарлар монда киләләр. Бүгенге сөйләшүдә сүз авыл тарихы һәм аның мәчетләре хакында гына түгел, бурынгы болгар бабаларыбызның үз теләкләре белән рәсми рәвештә ислам динен кабул итү турында да барды. Мөфти Мөхәммәд хәзрәт белдергәнчә, соңгы вакытта халыкта үз тарихы белән кызыксынуның арткан. Без шушы мәҗлесләрдән инде үзебез өчен һәм халык өчен, киләчәк буын өчен зур файда алырга тырышабыз. Тарихны искә төшереп, иншалла таала киләчәгебезнең сукмаган шул тарих аркылы саларга җыенабыз иншалла. Байтак еллар Болгарның Ак мәчет имамы вазифаларын башкарган дин белгече Руслан хәзрәт моннан 1100 ел элек булган вакыйгалар турында тәсвирләп сөйләде. Ул Багдад сәяхәтчесе Ибн Фадланың Болгарга килүе һәм аның анда алган тәэсирләре хакындагы истәлекләр китабына аеруча басым ясады. Әхмәд Ибн Фадланың шушы китабы иң борынгы исторический документ булып исәпләнә. Һәм ул Болгар ханлыгы турында гына язмады, шушы юлында, сәфәрендә булган халыкларның тарихын, аларның гореф-гадәтләрен, аларның яшәеш рәвешләрен бөтенесен язган. Ул бигрәк тә кызыклы китап. Менә сез аны үзегезнең балаларыгызга да укый аласыз. Район мөхтәсибе Азат хәзрәт Гайнуллин үз чыгышында ислам диненең тарихы, аның асылы һәм мөселман тормышындагы роле хакында өлкәннәргә генә түгел, мәктәпләрдә укучы балаларга да сөйләргә кирәк дигән тәкъдимен җиткерде. Безгә инде мөфтияттә хәбәр килгәч, безгә бу хәбәр турында менә 1100 еллыкны үткәрү турында без һәрбер мәчеттә моны сөйли аңлата башладык, халыкка чакыра башладык. Һәм инде менә шундый безнең инде бер авылыбызда анда конференция үтте. 1100 еллыкка ул Татурайкин авылында Старый Майнада. Һәм инде хәзер менә монда да үткәрергә уйладык. Мәскәү кунагы Илгизәр Дәүләтшин залда утырышларга мөфти Равил Гайнетдиннән сәламнәрен җиткереп, Сембер төбәгендә ислам динен үстерүгә һәм аны халыкка таратуда зур эш алып баручыларга диния нәзарәтенең рәхмәт хатларын да тапшырды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.